Birinci выходны эшләдем дә, бер 3-ме, 4-ме җырда Фидаил сикереп, аның сикерә торган гадәте бар бит инде. Мин кулымны суздым, дип былай дип, ул сикерде дә, аягы белән китереп типте шул сынган кулыма. Бер мәлне карыйм, җырымны дәвам итәм, карыйм, бармагымның, урта бармагымның уртасы 2 тапкырга зурайды резко. И каный башлады. И ул бармагыма кигәнем йөзек. Күземә яшьләр тулды, шуның хәле авыртты, митем сынды инде бу. Тагын әйтәм, бу бармагым сынды минем бу колым дип. Баралны әйтәм, лейкопластырь табыгыз дим инде. Улар да тиз генә бик итмәм, кара аягы, колым эләкте дип кенә әйттем дә тамашачыга. Җырлавымны дәвам иттем. Шул җыр эчендә башымнан 1000 уй үтте. Кирип китим микән? Ялыйм микән? Җырлыйм микән дип. Конечно, сайладым җырлауны. Аннары кердем дә, анда уже лейкопластырьлар әзерләп куйганнар, спиртлар, перекис водородлар, и без алып кергәннәре тиз генә без куеп, капкара булып чыкты бармагым минем. Ул шишеп чыкты. Метр иң курыкканым йөзекне ничек салырмын. Шул шиш аша, пока дальше китмәсен дип, җинау кулымны нитеп чыгардылар йөзегемне. Үземнең күзеннән яшь ага. Үземә тагын кире сәхнәгә чыгыра кирәк, ак калфакны җырларга. В итоге чыктым инде, лейкопластырь ябыштырдылар да сиздермәм, селкетә дә алмадым концерт буена. Потом юл буена шул нитеп, әйберләр сөртеп, бызлар куеп, чест нормаль инде. Кара янганы битте. Ушиб булган бик зур дим, нормальный гына эләккән. Вот. Мискен. Не бит? Менә шулай. Мискен түгел, мин җә мискен булам. Җырлап куйдым, сөйләдем дә артык ниттең. Артык матур сөйләдең. Син бит сораганың түгел, сорамаң да бугай миннән нәрсә күрә. Мин бөтен кешегә сөйләп чыктым аны шулай булган. Үзем синнән сораган атканмын. Инде, яхшы. Мискен диләр инде синне бөтенез. Мискен, наша суперстар, наша звезда. Дусларыңа сөйләдеңме? Да, инде алар бит. Яраталар син. Суперзвезда гына диләр. Как дела у суперзвезды? Перестань инде. Не, 300 что ли? Җитте инде. Син инде шулай мине мактап йөрерсең. Ага, мин генә